Мәсәлән, рус музыкаль сәнгатенең нигез салучысы Михаил Иванович Глинка дип санала. Күп кенә кеше сорау бирә, нишләп соң Глинка аңа хәтле бит композиторлар булган? Хикмәт нәрсәдә? Глинкага хәтле язган композиторлар рус сәнгатендә аларның миллилеге булмаган. Алар итальян композиторларга, немец композиторларына азрак ошаштырып музыка язалар да үзләренең сюжетларын һәм симфонияларын да әсәрләрен. И алар рус композиция була алмайды. Алар теге итальянча һәм французча, немецча була. Бездә дә шулай. Безнең татар профессиональ музыканың нигез салучысы Салих Сайдашев дип санала. Әлбәттә, шулай ук сорау. Сайдашевка хәтле безнең татар композиторлары булганмы? Әлбәттә, булганнар, татарча композиторлар. Ләкин аларга зур йогынты ясаган рус музыка сәнгате һәм чит ил музыка сәнгате. Салих Сайдашев беренчеләрдән үзенең иҗатының нигезе итеп безнең милли хәзинәбезне кулланыла. Миллилек балагында бар. Шуңа күрә ул безнең татар профессиональ музыканың нигез салучы. Ул аның иҗаты бик бай. Хәзерге көндә дә ул безнең иң танылган композиторларыбызның берсе. Ни өчен? Менә әйтеп киткәнемчә, Сайдашевның иҗатының нигезе үзебезнең миллилектә тора. Аның иҗатында бик күп татар халык җырларын куллана. Татар халыкның җырларын. Шулай ук үзенең аның төп әсәрләре бит инде сез беләсез барыгызда музыкаль драмаларга музыка бизәүле, музыкаль эшкәртү аларны. Музыкальное оформление дибез, әйме музыка. Иң танылганнарның берсе Зәңгәршәл, Наемщик, Кандыр буе һәм башкалар. Хәзерге заманда аның билгеле теге танылган җырлары һәм көйләре, инструменталь әсәрләре алар күбесе шушы спектакльләрдән өзекләр. Ни өчен Салих Сайдашевның әсәрләрендә миллилек күп? Сез беләсезме, аның иң беренче уен коралы нинди булган? Ул гармунчы булган. Иң беренче уен коралы аның гармун булган. Алар менә хәзерге колхоз базары дибез, элекеге базарда барып малай чакта йөргән көн сайын дисәң дә була инде. Анда гармунчылар күрә, гармунчылар булганнар шунда. Шуңа шул гармунның тавышына чиктер сихрле тавышларына азрак теге яратып аның сырый ул, мин дә гармун уйнарга элерим ди, аны тәрбияләүче Әхмеров аңа гармун сатып ала. Аннан соң ул фортепианода уйнарга өйрәнә, музыка техникумында укырга керә, музыка белеме ала. Ләкин шулай да иң беренче аның күңеленә сеңгән ул халык җырлары. Аның иҗаты халык җырларына, халык көйләренә нигезләнеп эшләнгән. Шуңа да халык менә күп кенә аның җырларын халык җырлары дип әйтәләр. Шул ук менә Кандыр буен алыгыз әле. Менә дигән Кандыр буе дигән җыры бар. Хуш авылым дисеңме? Бу бит аны кайбер тамашачылар аны татар халык җыры дип тә әйтәләр. Мәйтәм, юк, татар халык җыры түгел ул, бу Салих Сайдашев язган бу әсәрне. Салих Сайдашевнан соң, әлбәттә,
бик күп яшь композиторлар булырга киләләр. Аннан соң Габашины әйтергә була, татар милли профессиональ музыка нигез салучы. Александр Кульшерев, Назип Жиханов, Җәүдәт Фәйзи, Захит Хабибуллин. Алар барысы да шул бер елларда туган 20-нче гасырның башында үзләренең иҗатларын башлаганнар. Әлбәттә, аларның күбесенә Сәйдәшевнең йондысы күп була иҗаты. Гомумән, менә миңа калса, һәр композитор аның иҗаты һәм аның популярлыгы нәрсәдән тора? Әгәр дә аның иҗатында миллилек булмаса, ул композиторның киләчәге әз юк, ничек юк дисәң дә була. Чөнки ул озак яшәмәй аның әсәрләре. Чөнки кемне генә алсаң да, шул ук мәсәлән Музафаров, дисеңме, Җәүдәт Фәйзи, Захит Хабибуллин, аларның җырлары безнең милли хәзинәбезгә нигезләнеп язылган. Мәсәлән, Рөстәм Яхинны алсак, аның җырлары, аның иҗатының юлын өйрәнер өчен аерым бер сөйләшергә кирәк, әлбәттә. Яхинның, һәрбер композиторның иҗатына сөйләсәң, җырлары милли хәзинәгә нигезләнеп эшләнгән. Менә аның бер генә җырын алыйк әле, Керик әле урманнарга. Ул татар халкының җырларына, интонацияларына нигезләнеп язылган һәм ул иң популяр җырларыннан берсе. Рөстәм Яхин ул безнең татар музыка сәнгатендә яңа жанр барлыкка килүенә нигез салучыларның берсе, ул да булса романс. Романс ул җыр сәнгатенең бер төре, ләкин катлаулырак. Анда уже аның образлары теге куплет кына формасында түгел, тирәнрәк, азрак фәлсәфи якларында бар инде аның. Күп кенә безнең татар сәнгатендә яңа жанрларның барлыкка килүе шул ук Сәйдәшевтән да аларга була аның үрнәк итеп. Мәсәлән, татар халкында бер вальс булмаган. Вальс. Салих Сәйдәшевнең танылган, иң популяр булган Наемщиктан вальсны алсак, Наемщикка язылган музыкасыннан. Аннарсын марш. Марш сәнгате безнең татар халкыбызга безнең хас түгел, ләкин Сәйдәшевнең маршы, бигрәк тә Совет армия маршы, иң популяр музыка безнең хәзер. Аннарсын тагы башка жанрларның барлыкка килүе, мәсәлән, фортепиано һәм оркестр өчен жанр. Ул бит безнең татар халкыбызга хас түгел инде, читтән килгән. Ләкин Рөстәм Яхин үзенең беренче фортепиано концертын язып, һәм фортепиано һәм оркестр өчен язган әсәре безнең ана шул яңа жанрның барлыкка килүенә нигез салучыларның берсе. Опера сәнгате дә безгә хас түгел. Шул ук анда безнең беренче опералар язучы, безнең эшче һәм Сания, ул Габаши, Альмөхәмәтов, Виноградов. Алар язганнар. Аннан соң Назип Жиханов опера сәнгате яза башлый. 1939 елның аның беренче Кашкын дигән операсы барлыкка килә. Татар музыка сәнгатендә тагы яңа жанрлар, скрипка өчен, скрипка һәм концерт өчен яңа жанр. Аны мин әйтер идем, Музафаров. Аннарысын хор өчен әсәрләр. Әгәр дә игътибар итсәк, безнең халыкта хор белән җырлау булмаган. Ләкин Көлшеревнең, Музафаровның, Захит Хабибуллинның хор өчен язган әсәрләре
Чөнки заманнар үзгәрә бит инде. Ялгыз гына җырлау да була, күмәк җырлау. Бигрәк тә совет вакытында менә 30-нчы елларда ул бит күмәк җырлау, тик массовый песня диләр, барлыкка килә. Ул жанр шулай ук безнең менә шул беренче безнең татар профессионал композиторлар алар нигез салучыларның берсе. Балет сәнгатен алсак инде, ул бию сәнгате, ул безгә дә хас түгел. Назип Жиганов, Салих Сайдашевның үзенең музыкаль драмаларына эшкәрткән музыкаларда анда бию күренешләре бар, әлбәттә. Бигрәк тә менә тирә шарык музыкасын алыйк, шарык биюе, наемчиктан биюләр. Инде беренче балетлар ул Назип Жихановның Зөһрә, әлбәттә Фарид Яруллинның Шүрәле, Тукайның Шүрәлесенә нигезләнеп эшләнгән аның иҗатына. Һәм шуннан башка Әнвәр Бакиров, шулай ук безнең татар сәнгатендә балет жанры барлыкка килә. Аның турында сөйләсәк бик күп, мәсәлән, оратория дибез. Ул оратория нәрсә ул? Хор, оркестр өчен һәм ялгыз җырчылар өчен язган. Анда да безнең композиторларыбызның, мәсәлән, Сәйит Яруллинның кеше дигән ораториясенә игътибар ителмәйме. Мондый жанрлар инде хәзерге заманча кирәк. Рок-опера дигән нәрсә бар хәзер. Ул Рашид Калимуллинның, аннарысын бигрәк тә хәзер популяр булган Илмир Низамов, алар бу эшкә дә өлкәдә эшлиләр. Менә шушы аннарысын профессиональ музыканың барлыкка килүенә нәрсә турында әйтмәкче булам? Музыкага уку йортлары барлыкка килә башлый безнең республикада. Беренчеләреннән берсе ул теге Восточный консерватория дип атала, аннан соң Казанский музыкальный техникум. Аннан соң инде музыка мәктәпләре барлыкка килә башлый, профессиональ музыка. Аннан соң инде 45-нче елда консерватория ачыла. Хәзерге менә вакытта музыка уку йортларына игътибар итсәк, безнең Татарстанда 4 музыка, урта музыка уку йорты бар. 5-нчесе культура училищесы дип атала Алабугада. Югары уку йортларында Мәдәният һәм сәнгать институтын, Казан федераль университетының музыка факультеты, Казан дәүләт консерваториясы, ул югары уку музыка мәктәпләре. Менә хәзер әйтәбез инде без, хәзер яңа сүз килеп чыкты, кластер дигән. Музыка мәктәбе, музыка урта, музыка белем алу уку йорты, музыка училищесы дибез инде, һәм югары уку консерватория һәм башка шундый музыка уку йортларынан. Менә шушы профессиональ музыканың барлыкка килүе, менә шул Сәйдәшевтән башлап, хәзерге көнгә килсәк, безнең күз салсак музыка сәнгатенә, безнең опера театрыбыз бар, симфоник оркестрыбыз бар. Менә шуларның барышында нигез салучы әлбәттә безнең Салих Сәйдәшев.